Татар халык әкияте Тавык тышкан көртлек. Борын заманда яшәгән бер тавык. Мин, Ике тышкан мин, һәм бер көртлек. мин. Тышканнар көнне буе уйныйлар икән, ә тавык көнне эшли икән. Арпа таптым. Кынан тыгының алып бара. Мин алып бармыйм. Мин дә алып бармыйм. Ярар, үзем алып барам. Көн узын тавык тегермән тарта. Ике тышкан һәм көртлек көн узын шашалар. Кем аны алып кайта? Мин алып кайтмыйм. Ярар, аны да үзем алып кайтам.
рольләрне башкардылар. Эшчән тавык, Сабиров Самат, Ялкау Көртлек, Анисимов Святослав, Кара Тышкан, Сибгатуллин Фәннур, Соры Тышкан, Йосыпов Рәмзи.